أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد Rabbimiz Allah'a hamd seneler, maqtavlar, ulug'lovlar bo'lsin. Шулай ук безнең сөйекле пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга ихлас күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез булса иде. Хөрмәтле Җәмәгать, инде бүген сезнең белән сөйләшәсе килә. Аллаһ Раббыбызның Раббы дигән бер сыйфаты турында. Әлбәттә, Раббы дип без инде сезнең белән бик күп ишетәбез. Әби бабайлардан да Раббана мәсәлән дугасын, Раббана атина фид дөнья хасана дигән дуганы, әгәр дә инде сорасак, аны бик күп өлкән буында яшьләр дә белә. Чөнки иң беренче өйрәнә торган дугабыз шушы. Аның мәгънәсен беләбезме? Аның мәгънәсен төшенәбезме? Раббана дигән сүз ул инде Раббыбыз Аллаһның тәрбияче дигән, тәрбияләүче дигән сыйфатына ия. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә тәрбияче буларак безне бу дөньяда тәрбияли. Ул безне бу дөньяга яралты да, ташлап калдырмады. Ә безне һәрбер адымыбызда, һәрбер көнебездә, һәрбер сәгатебездә, һәрбер минутыбызда безгә үзенең тәрбиясен бирә. Һәм Коръәни Кәримдә дә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин сезгә кайсы хәерле, шуны яхшырак беләм" ди. Шуңа да Раббыбыз Аллаһны инде Раббы буларак, аны тәрбияче буларак безгә кабул итәргә кирәк. Әлбәттә, тәрбияче дигәч, без сезнең белән инде иң беренче күз алдына китерәбез. Кем ул тәрбияче? Балалар бакчасына килсәк, безнең инде тәрбияче апаларыбыз бар. Алар безгә күпмедер күләмдә тәрбия бирергә тырыша, акны карадан айырырга өйрәтәләр. Һәм инде укытучыларыбыз мәктәпкә кергәч, алар да безнең тәрбияче, алар да безгә күпмедер күләмдә тәрбия бирәләр. Шулай ук уку йортына барабыз. Анда да профессорлар, академиклар безгә күпмедер тәрбия бирәләр. Эшкә урнашсак та, безгә инде эш урынында безнең җитәкчеләребез, директорларыбыз, заводта, фабрикларда мәсәлән, безнең инде җитәкчеләр, алар безгә тәрбия бирәләр, дөрес эшләргә, дөрес үзебезне тотарга өйрәтәләр. Шулай ук безнең туганнан алып, инде үзләре исән вакытта тәрбия бирүчеләребез бар. Алар безнең әти-әниләребез, һәр вакыт без матур яшәсен, дөрес яшәсен, яхшы яшәсен дип тырышалар. Безнең әти-әниләребез без туганнан алып безгә тәрбия бирергә тырышсалар, Раббыбыз Аллаһы Тәгалә безне шушы дөньябызны да, ахиратыбызны кайгыртып тәрбия бирүче. Шуңа күрә Раббыбыз Аллаһыны тәрбияче буларак кабул итәргә кирәк. Аны тәрбияче буларак танырга кирәк. Һәм Раббыбыз Аллаһның безгә тәрбияче буларак нәрсә әйтергә теләгәнен без өйрәнергә тиеш. Кай вакыт без хәзрәт буларак теге ярый, бу ярамый дип кешегә әйткәндә, әлбәттә бүген аның бөтен ягы түгәрәк. Безгә сорау бирәләр: "Хәзрәт, әни эшләп ярамый? Бар да яхшы, бар да әйбәт бит." Ләкин бер көн килеп җитә, ул инде ниндидер кайгыга, хафага кала, ниндидер бер авырлык аның тормышында, ниндидер бер киртәгә очрый. Шул вакытта безгә килеп әлбәттә инде сорау бирәләр: "Хәзрәт, әни эшләп минем тормышымда шулай, әни эшләп минем тормышымда булай?" Шул вакытта әлбәттә без инде җавап итеп әйтәбез: "Ә син теге вакытта ярамаганны эшләдеңме? Син теге вакытта сиңа тәрбиячең Аллаһ Тәгалә кушканны, яки ул тыйганны мәсәлән сикереп үттеңме? Аңа каршы килдеңме? Менә шушының өчен бүген сиңа бәла килде. Шушының өчен бүген сиңа каза килде." Һәм әлбәттә инде тәрбиячебезнең тәрбиясен без дөрес аңларга тиеш. Безне инде тәрбияләгәндә, әлбәттә, кичкенә чакны искә алыйк. Бала булганда әти-әниебез нәрсәдәндер тыя, без киреләнәбез, җылыйбыз һәм улыгайгач аңлыйбыз. Әгәр дә алар шул вакытта каршы килмәгән булса, мин хәзер мәсәлән мондый булмас идем. Ярый, алар миңа дөрес тәрбияне биргән дип. Раббыбыз Аллаһка карата да шулай. Бүген без бөтен теләгәнне әгәр дә Раббыбыз Аллаһ безгә бирә икән, яки без теләмәгәнне Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә бирмичә калдыра икән, ул вакытта әлбәттә Аллаһ Тәгалә безнең тәрбиячебез булмас иде. Бер галимнең шундый бер әйткән сүзе бар: "Мин Раббым Аллаһка мөрәҗәгать итеп, кул күтәреп нәрсәдер сорыйм икән, әгәр дә ул миңа шушы сораганымны бирсә, мин аңа бер шөкер итәм, ягъни Раббыма шөкер итәм. Әгәр дә ул мин сораганны бирми икән, мин аңа 1000 мәртәбә шөкер итәм, чөнки Раббым Аллаһ тәрбияче буларак күпкә яхшырак белә. Кайсы миңа хәерле, кайсы миңа яхшы, кайсы әйбер миңа кирәк һәм кайсы әйбер миңа кирәк түгел." Шуңа да үзебезнең тәрбиячебезне чын тәрбияче буларак таныйк, аны аңлыйк, инде аның тәрбиясен кулланып бу дөньяда яшик. Раббыбыз Аллаһ безне шушы дөньяда дөрес яшәргә өйрәтеп, инде ахиратында шушы үзебезнең дөрес яшәүбез, тәртипле, тәрбияле яшәүбезнең әҗер саваплары итеп безгә җәннәтен бүләк итсә иде. Амин. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.